TMTV. Сәлем, Татмустывай каналында шоу-біз тапшыруы, һәм мин Фәннур Фатыйхов. Татар эстрадасы шоу-гір келем. Хәзір ең қызықлы яңалыкларны сезгә дә җиткерермен. Шушы көннәрдә Салават Минниханов яңа клип тәкъдим итте. Клип синең хакта җырына төшерелгән. Салават белән Гүзәлемнең кызлары Мәдинә төшкән беренче клип бу. Мәдинә чын артистлар кебек үз эшен 100%ка башкарып чыкты. Хезмәт хакын ул памперслар һәм балалар ризыгына тоткан. Без TMTV командасы Салаватның синең хакта җырына төшерелгән клипын иң яхшы клип дип бәялибез. Бу эшкә җырчы ничә сум түккәндер, анысы безгә караңгы. Ләкин без әлеге клип өстендә зур профессионаллар командасының эшләгәнен яхшы беләбез. Ә сезгә видео карап үтәргә тәкъдим итәбез. Ленара Баталова үзенең 30 яшьлек юбилеен матур гына уздырып җибәрде. Биредә аның бары тик якын кешеләре генә бар иде. Фото һәм видеоларны сез Ленараның Instagram аккаунтыннан карый аласыз. Ә менә туган көннән соң Ленара җылы якка очты. Матур яллар, Ленара, һәм үтеп киткән бәйрәмең белән котлыйбыз. Танылган җырчы Шәшкә гастрольләрдә йөргәндә командасы белән адашкан. Әле алай гына да түгел, газельлары белән алар батып калган. Ниндидер ташландык өйләр арасында Шәшкә машина этеп йөри. Кызыкмы? Алайса Шәшкәнең Instagramына рәхим итегез. Дуслар, сезне барыгызны да матур тамаша карарга чакырабыз. 8 февраль көнне кичке сәгать 5-тә музыкаль коймак солянкасы булачак. Лилия Муллагалиева, Резида Шәрәфиева, Рәсим Низамов һәм башкалар сезне сез яраткан җырлар белән сөендерер. Гөлназ Асаева TMTV Production белән берлектә өр яңа клип төшерде. Оныта алмыйм дип аталган җырга төшкән клипны сез безнең каналда карый аласыз. Ә мин сезгә аның тизерын тәкъдим итәм. TMTV. Оныта алмыйм, югалта алмыйм, төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яры, мин башканың бары. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Филис Кахиров күзләрен тикшерү өчен Третий глаз клиникасына барып кайтты. Тулырак Байбулат репортажыннан. Сәлем дуслар, барыбызга да мәгълүм булганча сәламәтлекне тикшертеп йөргә кирәк. Һәм инде бүгенге көндә моның өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Төрле клиникалар һәр вакыт үзләренең ярдәм кулын сузырга әзер булып торалар. Ә менә шундыйларның берсе Третий глаз офтальмологик клиникасы. Бүген без әлеге шәп җирдә килгән кунагыбызның күзләрен дә тикшертеп кайтырбыз. Әйдәгез сез дә безнең белән шоу-біз башлана. Ә бүгенге кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты, турнир микрофонның иң шәп капитаны Филис Кахиров. Филис, менә үзенә килеп җитте. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, әйбәт. Сен сагына килеп җиттең? Барсы да яхшы. Беләсеңме, менә шушы клиника турында ишеткәнең бармы синең? Ишеткән бар инде, рекламаларда да, телевизорда да күргән бар инде. Хәзер
теге шакыргаш киләм әле. Ишетеп кенә түгел, күреп тә беләбез инде хәзер. Күреп тә беләбез, әйе. Аңа хәле зорысы килә, күзләрең ничек синең күрү ягын бераз гына зарланасыңмы? Юк, Аллага шөкер, алай зарланганым юк. Ерактан менә иптәшем белән, тормыш иптәшем белән дә китеп барганда, урам буйлап, әйтик, филармониянең афишаларының иң вак язмаларын да күреп укыйм. Менә шуңа хәзер бүген тагы да инанырбыз, димме? Шуңа күрә киттек, Аллага тапшырдык, башлыйбыз. Хәерле көн, рәхим итегез. Рәхмәт. Сезнең турында әзгенә мәгълүмат язып аласы килә. Ага, нинди мәгълүматлар кирәк? Исмегез? Кагиров Филус Фәһим улы. Филус Фагимович. Туган елыгыз? Так, 2 ноябрь. 1986 ел. Күпме вакыт үткән уже, әйме? Фирис турында бөтен әйберне беләләр хәзер. Бик зур рәхмәт. Шулай гынамы сез? Хәзер рәхим итеп узыгыз. Менә рәхим итеп узабыз, үз киемнәрен саласың хәзер, име? Менә шулай итеп, матур итеп, елмаеп каршы алалар монда, име шул хәтле рәхәт китәсе дә килми. Ләкин без киттек алга таба, шулаймы? Янда кирип тормаска, монда гына калыргадыр. Бәлки, миндә дә андай фикер бар. Киттек. Киттек без Филүстең күзен тикшертергә. Әйдәгез безнең белән. Киттек. Филүстең бүтән картасын медсестрага тапшыралар. Менә карагыз. Күзнең давлениесен тикшерәбез. Күз ветрәк елинзик естме? Бер нәрсә дә әйтмәйсез. Ага. Якны кирәк була куярга салфеткага. Искә маңгай белән терәлергә. Туры кызыл шарга карарга кирәк. Хәзер анда яшел ут яначак. Күзгә була һава. Курыкмагыз, ярыймы? Күзнең давлениесен үлчибез. Ничек Филүс, күзгә җилләр өргәч ничегрәк булды? Теге җиңелгенә төкергән кебек булды күзгә. Бу димәк күзнең давлениесен үлчәп булды инде, име? Күзгә һава, ул күзнең давлениесен карыйбыз. Әле нәтиҗәләр менә шушыннан соң якынча ничә минуттан була. Күзнең давлениесенең нәтиҗәсен сразу әйтә алам. Сезгә күзнең давлениесенең нормасы 24-кә хәтлек. Аның давлениесе күзнеке 16 һәм 18. Димәк, күзнең давлениесе нормада. Зрениене хәзер без сезгә тикшерәбез, ярыймы? Хәзер сул күзне сезгә капларга кирәк, шундый заслонканы тотыгыз. Турыда сезнең каршыда экран, анда хәреф, күренәме хәреф? Хәзер мин сезгә алыштырам. Монда саннар. Кайсыларын күрәсез? Өстә, уртада, аста? Барысы да күренә. Монда кайсылары күренә? Астагысын әйтегез, нинди станнар күрәсез? 8, 6, 9, 5. Монда кайсылары күренә? Астагылармы? Астагылары күрәсез? Барысын да күрәм. Астагысы 3, 8, 9, 6. Монда кайсылары күренә? Барысы да күрәм. Астагы саннарны әйтегез. 9, 8, 2, 6. Дөрес, хәзер күзне алыштырырга кирәк. Әзрәк ял иттерергә бу яктагы күзне. Яңадан тикшерәбез хәзер сул күзне. Нинди саннар күрәсез? Барысын да күрәм. Астагылары күренә. Зрениегез әйбәт, уң күз күрә актык строчканы единица, сул күз тоже күрә актык строчканы тоже единица. Әйтәм бит, яхшы күрәм мин. Бу отлично дигән аңлатаймы? Бик яхшы дигән аңлата. Тагы бер кат инандың инде. Инандым, әйе. Мин хәтта күрергә кирәкмәгән әйберне дә күрәм бит. Артыгы белән әйбәт. Бик шәп күрәсез. Башлаңыз. Шулай күзнең давлениесе әйбәт, норма 24-кә хәтле сезнеке 14-15. Минкә әзрәк. Ну, әйбәт. Бу әзрәк булу нәрсә белән, ни белән бәйле? Бу нәрсә белән дә бәйле түгел. Самое главное, чтобы ул артмасын 24-тән. Сезнең давлениегез тоже әйбәт. Ләкин мин уже данныйлар буенча күрәм, сезнең ерактан зрениегез начар. Әйе. Хәзер тикшерәбезме шуны? Сул як күзне кирәк була капларга. Уң як күз белән карыйсыз, шулай ук саннар. Кайсылар күренә? Так, менә моны мин Филүс шикелле алдашмыйм инде. Алдаш. 30 Анда хәрефләр туры. Анда саннар 35, 60, 35, 63 шунда. Так, размыты күрәм. Икенчесе 8 инде точно. Өченчесе 2. Итегесе 3 бугай. Беренчесе күренә, әйбәт. 6 бугай, ну размыты күрәм. 10 строчка күрергәннәс, күрәс эшкенә строчка. Бу нәрсә дигән аңлата? Начар дигән аңлата. Менә болай күрәм. Булай әйбәт күренә.
Кайсыларын күрәсез? Өстә, ортада, өстә. Ортаны күрәм, өстенә так әзрәк кенә инде. Ортаны күргәч өстенә булыр. Әй, астына то есть астына. Булай күренә. Булай юк. Ну тоже размер. Анадан санап. Так, 69 32. Сезгә кирәк я күзлек, я контактный линза. Ничә минем зрение? Сезнең зрение минус 1,25 һәм минус 1. Бу барбер теге минус 4ләр түгел икән инде. Дүртләр түгел инде, но булай караганда сез ерактан күрәсез ике күз белән 30% кына. Кеше за рулем яки машинада йөрткән кеше күрергә тиеш 80%. Бик тиздән мине күзлекле итеп күрерсез димәк. Менә шулай Филюсны сөендерделәр. Мин дә Филюс өчен сөендем, күзләр яхшы күргәнгәме? Точно сөендем. Әйбәт. Көндәше бирмә. Юк, хәзер без киттек табиб янына шулаймы? Янына хәзер мен сезне табибка тапшырам. Калганнарын сезгә инде табиб әйтәчәк. Яхшы, әйдәгез киттек. Исәнмесез? Әйдә, Филюс утыр. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Эльвира Дамировна. Без менә теге күрше бүлмәдә булдык. Анда менә бу андагы аппарат, менә бу аппараттан нәрсәсе белән аерыла? Исәнмесез, күрше бүлмәдә сезнең зрениене тикшерделәр, күз басымын тикшерделәр. Бу кабинетта без инде врач осмотрын башлыйбыз. Бу аппарат щелевая лампа дип атала. Башлыйк? Башлыйк, әйдәгез, әйе. Бу сул күзегезгә әйбер кергәне бар идеме, юкмы? Шуып кергәне, акалина кергәне юкмы? Кечкенә бер помутнение бар. Күз янында нидер сары ниләр бар. Нокталар дип әйтим мәсәлән инде точкалар бар. Ул нәрсә ул теге? Ул точкалар Нормальный күренеш. Ул нормальный күренеш. Сез авылда туып үскәнсездер. Авылда туып үскән кешенең анда бит механический травмалар була. Тузан кіру, салам кіру. Әйме, сез бит инде физик эшне күп эшлисез. Авылда күрмәгән нәрсә калмады. Шуңа күрә менә шушы конъюнктивальное разрастание, алар куркыныч түгел, зрениегә зыян китерми. Ну, аларны елга бер тапкыр күренеп торырга кирәк. Медицина термины белән әйткәндә пингвекула дигән сүз. Күзләрегез сәламәт булсын өчен, минем сезгә Филюс берничә тәкъдимем бар, теләкләр бар, әйе. Иң беренчедән безнең күбебезнең хезмәт көне компьютер алдында уза. Шуңа күрә берәр сәгать эшләгәч, 3-5 минут йөреп килергә кирәк, күзне ял итәргә кирәк. Тәрәзә янына басып, еракка карарга бик файдалы. Әйе, хәзер урамда бик салкын, безнең клиникага соңгы көннәрдә бик күп пациентлар воспаление белән килә. Шуңа күрә урамда җылы киенеп, саф һавада йөрергә кирәк, витаминнар эчәргә кирәк. Әмма җил икән урамда, ул күзгә зыянмы? Ул зыян түгел, зыян китерми, әйе. Әмма менә теге нитәсенә яшьләнеп китә бит, ул нормаль күренеш. Ул нормальный күренеш, но кулны җумыйчы күзгә кагылырга ярамый. И елга бер тапкыр күз табибына күзләрегезне тикшертеп торырга кирәк. Ярый, аңлашылды. Аңлашылды, бик зур рәхмәт. Дөресен әйткәндә бик яхшы матур итеп каршы алдыгыз. Күзләрне тикшерү, гомумән тикшеренеп тору ул файдага гына китерә бит инде сәламәтлеккә. Шуңа күрә монда персонал да бик, хезмәткәрләр дә бик ягымлы да. Һәм инде менә барлык безнең тамашачыларыбызга да, милләттәшләребезгә дә әйтәм, килегез, третий глаз поликлиникасына, күзләрегезне каратыгыз. Менә күрүгезчә инде минем күзләр Аллага шөкер яхшы күрә диделәр. Менә байулатныкы ни очень. Шуңа күрә сәламәтлегегез иң кадерле әйбер ул сәламәтлек. Әгәр дә сез сәламәтлегегезне үзегез кайгыртмасагыз, аны кайгыртучы булмас. Шуңа күрә минем сезгә теләгем шул. Килегез, күренеп, менә шундый профессионал врачлар белән сәламәтлегегезне тикшереп торыгыз.
Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Җылы сүзләрегез өчен. Күзләрегезне саклагыз. Дөньяның матурлыгын күреп яшәгез, гүзәллеген. Амин. Амин. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, әлеге клиниканың баш табибы Дмитрий Андреевич безнең янәшәдә. Хәерле көн, добрый день. Безгә бераз гына шушы клиника турында сөйләп китегез әле. Ну, наша клиника работает уже более 20 лет в Татарстане. Мы оказываем полный спектр офтальмологических услуг для наших пациентов. Вот. Основное направление – это эксимер-лазерная коррекция зрения, факоэмульсификация катаракты. Также мы смотрим и детей, то есть мы спокойно принимаем пациентов любого возраста. Всегда будем рады видеть в стенах нашей клиники и окажем свою услугу на самом высшем уровне. Менә шулай булгач, сез дә килегез. Филус та бик канәгать калды, шулаймы? Бик тә канәгать, елына бер күренергә кирәк. Мәслихәт. Бик зур рәхмәт. Вам огромное спасибо еще раз. Огромное. Рәхмәт. Менә Филус, хәзер инде сине сөендерделәр. Тагын бер кат әйтәм, миндә бик үк начар түгел икән әле дип уйлап куйдым. Нормально. Главный күз килеп төшмәсен. Әйдә инде аралашып алыйк, име, беләсеңме, менә синең Instagram аккаунтыңнан карап беләбез бит инде без, име, сез тормыш иптәшең белән планкага баса башлаган идегез. Хәзер ничәптер видеолары күренми дип әйттеләр миңа. Ни белән бәйле? Аның видеоларын Instagramга гына бик чыгарган юк инде. Теге гел һаман шул бер темага гына сөйләү, күрсәтеп тору, бәлки ул кирәктер дә инде. Безнең теге WhatsApp'та бар инде группа, Туганнар группасы дисәң дә, дуслар группасы. Анда инде біз хатын белән эшләдек, төшереп җибәрәбез, фотосын да җибәрәбез, видеосын да җибәрәбез. Һәм инде безнең дусларыбыз да, туганнарыбыз да шулай җибәреп тора. Фото-видео отчет булай инде бу. Бу отчет булай инде. Бер-берегезгә. Һәм эшләвен дәвам итәсез димәк. Дәвам итәбез. Без әле шуның өстенә әле йог белән дә әзрәк шөгыльләнәбез. Гомумән алганда гаиләгездә ни хәлләр? Малайлар ни хәлендә? Аллага шөкер, маллар да үсеп килә инде. Хәзер берсенә 6 яшь тула, берсенә 3 яшь тула. Җырламыйлармы әле? Аның җырлавын җырлыйлар инде алар. Аның теге җырчы булып китерләр, мансын белмим. Менә әле шулай күптән түгел бер видео урнаштырган идегез. Анда син Курайда уйныйсың, име, тормыш иптәшең Кубызда. Ничек озак өйрәндеңме шушы Курайда уйнарга, яки инде теге укыганда өйрәттеләр? 16 яшьтә үзләштергән идем училищега укырга кергәч, безнең битеннән дә теге җырлау гына түгел, бию гына түгел, әле менә шул төрле музыка уен коралларында уйнарга да бер ел эчендә беренче курста мин өйрәнеп өлгердем дә, башкорт Курай дип әйтәбез инде. Өйрәнеп алдым да, һәм инде музыкаль мәктәптә мин аны укыта да башладым ул Курайда балаларга. Шуңа күрә минем ул яклап тәҗрибә бар. Хатын андай ничек, кызлар Кубызда уйный, егетләр Курайда уйныйды. Аны шундый законда бармы әле теге үзенә күрә? Шундый дәресләр, юк теләсәң инде син теге Кубызларны да барсын да өйрәнәләсең, анда безнең теге юнәлешләр бик күп ул уку буенча. Шуңа күрә без инде хатын нидә бергә укыдык бит инде. Ул Кубызда, мин Курайда бер кызык итеп алдык инде теге искә төшереп. Тагын инде уен коралларында уйный беләсең. Теге нервадан башка дип әйтә. Теге әллә ни бүтән инструментларны әйтә алмыйм. Баянда әз генә шунда теге төрткәли белән инде кайдан инде ноталар икән, алай теге рәхәтләнеп теге тартып баянны уйнаганым юк. Фортепианода бераз гына шунда суккалым. Шул гына инде. Беләсеңме, хәзер менә бу сораулардан бераз гына тукталып торабыз, име, һәм башка бер сорауга күчәбез. Мин сиңа хәзер аерым бер сорау бирәм, име. Бу сорау теге русчалаштырып әйткәндә с подвохом. Ләкин бу сорауга җавапны син бирә алмыйсың. Беләсеңме ни өчен? Чөнки берәр кешегә шалтыратып син шушы сорауны бирергә тиеш. Ул кеше инде җавабын әйтсә, сезгә бүләк була. Менә беләсеңме, сорау мондыйрак. Ботакка утырган кошны куркытмыйча гына ничек алманы өзәргә? Менә алманы өзгәндә бит инде ботак сиркенә дә кош очып китә бит инде. Менә кош шул кошны куркытмыйча ничек өзәргә? Син җавабын белсәң дә, белмәсәң дә, ансы теге мөһим түгел, берәр кешегә шалтыратырга кирәк булачак. Әйдә, кемнәргә шалтыратабыз? Кемгә дөресрәгә? Ничек уйлыйсың? Белмим, бәлки күршегә шалтыратыргадыр. Күрше ул Айрат Ильясов. Әйдә, Айрат Ильясовка Булмаса инде бу вакытта. Торгандыр инде. Митингдә белән балалар бакчасына илтә. Мәктәпкә илтә. Аннан соң үзе бабаң
күле буйлап урап килә. Менә ул дөрес эшли, миңа да әйттеләр бит, җәү йөрергә кирәк азрак диделәр. Ул күрәсең, ау бәлки третий глаза булгандыр уже. Бәлки. Шалтыратасызмы, громкий? Громкийга куясың да, матур гына әйтеп әйтәсең. Ботакта утырган кошны куркытмыйча гына алманы ничек өзергә? Күрдең? Шулай дип әйтә ул күрше. Күрше, без шоу-біз тапшыруында. Әйбет. Сиңа шундый сорау. Ботакта утырган сандугачны, кошны куркытмыйча гына ничек алманы өзеп була? Ох ты, сумрак шалтыраттык. Менә мин дә аптырадым. Менә ничек ботакта утырган кошны куркытмыйча гына алманы өзеп була? Алманы өзеп була. Ул дәрестә юк инде мин, конечно. Әйтимме җавабын? Әйдә, әйт әле. Хәзер безгә Байбулат әйтәчәк. Айрат, сәлам. Сәлам. Кошның очып киткәнен көтәргә дип дәлилли безгә галимнәр. Менә бит. Менә хәзер кем сораса, үзебез белдек дип әйтерсез. Үзебез беләбез дип әйтербез. Ярый, күршекәем, сиңа бик зур рәхмәт. Давай. Сиңа уңышлы көннәр. Рәхмәт сезгә дә. Давай. Менә бит. Хәзер инде сагын сорасалар. Сен инде акыллы күрше. Субханалла дип әйтәбез. Белмәдем. Дәвам итәбез. Менә Айрат Ильясов дигәннән, Айрат Ильясов та, синдә, миндә катнашты күптән түгел булып узган турнир микрофон дигән бәйгедә. Шулай бит инде беренчедән бөтен халык алдында сезне җиңүегез белән котлыйм әле. Чемпион калган. Яхшы капитан. Менә шуны сорамакчыйм. Иң яхшы капитан дигән дәрәҗәгә лаек булдың, шулай бит инде номинация алдың. Ничек сиңа капитан булуы авырмы? Әле бит инде ул теге яхшы команданың, җиңгән команданың капитаны. Ул теге җиңелләрдән түгел инде әлбәттә. Чөнки әле бит әле артистлар, җырчылар, алар бит барсы да темпераментлы кешеләр. Әйбет. Ләкин без бу елны турнир алдыннан шулай сөйләштек. Без бердәмләшеп, бергәләшеп бары тик җиңүгә таба барырга тиешбез, омтылырга тиешбез. Һәм инде үз ара бернинди бәхәссез, талашсыз гына шушы җиңүне күз алдында тотып уйнарга тиешбез дигән сүз булды безнең арада. Һәм шушы сүзгә каршы берсе дә килмәде. Һәм турнир барышында без бу җиңүне инде команда белән яуладык. Димәк инде сез футболны еш җыелышып уйныйсыз, әйме? Әйе, менә белә кичә генә дә уйнадым әле мин. Без инде Акбуры спорт комплексында җыелышабыз һәм инде шунда атнасына 2 тапкыр очрашып уйныйбыз. Инде менә 2 ел рәттән, бәлки 2 ел ярым булып китте инде хәзер. Фәнил Ваказов дигән безнең якын достыбыз, ул инде шушы футболга чакырды һәм аңа бик зур рәхмәтлемен. Мен турнирның да төп оештыручысы бит инде Фәнил Ваказов. Менә ул мине шушы спортка китерде һәм инде менә мин аңа бар тик рәхмәтлемен. Хәзер минем тормышымда сәнгать кенә түгел, спортта янәшә атлый. Шуңа күрә миңа Икеле тәрәхәт. Менә хәзер бераз гына иҗатка кагылган сорауларга күчәбез. Әле күптән түгел дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Көз көне ноябрь аенда синең бит инде концертларың гөрләп узды. Бу синең туган көнең уйнан куелган концертлармы? Яки инде теге үз вакытында син бит инде катгый елына 2 тапкыр, 2-3 тапкыр Казанда куясың концерт? Әйе, ул инде шулай анда бит бәйрәм көннәре. Юк, теге республика минем туган көн дип бәйрәм оештырмый. Анда туры килә 2 ноябрь минем туган көн, һәм инде анда бәйрәм көннәре 3-4 шулай көйләп куйдык. Хәзер инде стандарт рәвештә дип әйтгәндә ел сайын менә шушы көннәрдә минем 3-4 ноябрь филармониядә ул минем концертлар инде. Һәм инде үстәмә концертлар без мартта куябыз. Менә шуны сорамакчы. Ул һәр вакыт март аенда үтә. Менә быел инде без аны 10-11 мартта шулай филармония концертлар залында узачак. Һәм инде менә барсында чакырып калам. Шул форсаттан файдаланып, һәм инде менә шушы реклама ясаган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хәзер менә шушы урында чираттагы безнең кичкенә генә бер рубрикабыз бар, име? Шулай ук сораулар инде хәзер менә син бит инде әлегә малайларың мәктәптә укымый, улысы качан керә мәктәпкә?
бір елдан соң былайын, ел ярымнан соң былайында. Аңа әлі 6 гына яш толашақ майда, келесі елға 7 һәм сентябрьдан инде 1-нче сыйныфка барачак алар. Менә ел ярымнан, димәк, аның белән бергәләп сез дә мәктәп программасын яңадан үтәсез инде, димме? Шушы менә күз алдында тотам да нәрсә. Менә хәзер шушы әйбергә бер кичкенә репетиция ясап алабыз, интеллектуаль формат дип әйтәбез инде без мондаймы. Монда сораулар әллә ни авыр түгел. Мин моны интернеттан карап алдым. Җаваплары булмаган сораулар түгел. Менә беренче сорау, Англия ничәнче елда барлыкка килгән? Иң җиңел соуларның берсе дип уйлыйм. Күз алдына да китерә алмыйм. Ну, әйтеп куйык. Ничәнче ел? Гә хәтле барып җитмәгән әле. Гә хәтле барып җитмәгән дип әйтәм. 500-дән узган киткән. Әйе, менә иң мөһимен әйттең, шуңа күрә 927 икән, мин аны аңладым инде. Син шуны әйтмәкчең бит. Менә бит инде шуңа мен бит башта теге интрига башта, әйе, теге әкрен генә. Аннан соң шунда уртасына эзләп табам. Белә идең бит инде син аны. Так, икенче сорау, бу инде безнең математикага кагылган сумма углов треугольника, бу инде теге геометрия дип әйтәбез, име? Өчпочмакның почмаклар суммасы. Ушкалыйк әле. Ого. Әгәр дә 150 дисеңме? 180. Әйе. 180 дисеңме? Дөрес, әйе. Беләсең икән бит. Өченче сорау, иң зур океан нинди? Тын океан. Тын океан, әйе. Һәм инде 4нче сорау, Мукамай шигырен беләсең бит инде, Хади Такташ язган Мукамай шигырен. Мукамай әллә нишле. Менә, шуның башы кирәк, шуның башы. Хәзер искә төшерәм. Белмим. Вот шулай башлана. Әйе, менә әйе, белмим, әллә күпкә, әллә бик узакка. Һәм инде Тамбов, әйе, һәм 5нче сорау, менә күптән түгел генә безнең, күптән түгел бер ай элек инде яңа узып китте түгел. Дид Морозның туган ягы. Лапландия. Дид Морозныкы Великий Устюг дип. Бәлки күченгәндер ул, белмим. Ул миңа шалтыратты ул. Нигә дә ул теге Великий Устюгта хәзер бик кызык түгел дип күчәсем килә. Бездә бит Кар эри башлады. Җылытты, кар юк ди. Менә хәзер Санта-Клаус янына Лапландиягә киттем дип. Ну, отчет биреп тора инде булай. Аралашып торасыз. Мен инде кар кызына сәлам әйтеп торам хәлвә. Сен сау үзләре. Әйбәт. Рәхмәт. Иҗатка килгәндә шулай дәвам итәбез. Җыр сайлаганда күбрәк кайсы җирне игътибар итәсең җырның? Репертуар топлаганда. Сүзенә, мәгънәсенә. Менә эләктереп алсын кешенең кеше җырны ишеткәч тә сүзеннән менә мәгънәсен аңлап алсын, һәм инде әлбәттә көй инде. Шул аның кайсы җирендә дип таң карыйсың инде. Әгәр дә менә мәсәлән көй бик нык ошап, сүзләре ошап бетми икән, ул очракта. Җырның авторлары белән сөйләшәбез. Теләгәнчә үзгәртәсең. Көй менә бик яхшы, бик күңелгә ятты, ә менә сүзләрендә миңа ошамаган җирләре бар дип әйтәсең дә сүзләре авторына, һәм инде ул сиңа ничек кирәк, ничек синең фикерләреңә бәйләп, тагын да үзгәртеп, чөнки барыбер җырны бит җырчы җырлый сәхнәдән. Аңа тамашачыга тапшырырга кирәк. Шуңа күрә миңа калса бу 3 кешедән тора. Җырчы, композитор һәм шагыйрь. Аларның бердәм булулары, бергә фикерләре. Рәхмәт. Алга таба менә иҗатыңда нинди яңалыклар булачак әле тагын? Аларга без кичкенә генә теге афиша биреп китә алмыйсыңмы? Алла бирса, безнең бит инде менә узган ел 19-нчы елда белүгезчә инде тамашачылар да, Байбулат, син дә беләсең инде без Америкада бит инде, Канадада, США, АКШ илләрендә үзебезнең иҗади сәфәрләребез белән урап кайттык, Аллага шөкер. Һәм инде быел без Авропа илләрендә апрель аенда, апрельнең башыннан ук Алла бирса бер 10 көнгә чыгып китәбез. Германия, аны татарча гына әйткәндә Алмания илләр бит инде бит. Алман илләрендә, Чехия һәм Австрия илләрендә менә 5 концерт тагын куеп кайтасыбыз бар. Бу инде безнең
ничек чит илгә булган иҗади сәфәрләребез дәвам итә дигән рубрика. Лапландиягә бармыйсыз? Лапландиягә юк, ул Чехиягә киләм диде. Үзе киләме? Яхшы, иң мөһиме шул ярар. Салкынрак анда нормаль диде. Ярар. Беләсеңме? Безнең Юк, халык аңлый микән без нәрсә турында сөйләшкән. Менә безнең шушы шоу безнең тапшыру башланганда бу сезонда бер кичкә генә челлендж игълан иткән идек. Без име безнең килгән кунаклар үзләренең берәр биремнәрен бирәләр. Аннарсын шушы килгән кунак биремне үти дә үзенекен калдыра. Дәвам итеп бара инде. Аңлыйсыңмы? Менә безнең сиңа хәтле килгән иде яшь җырчы Миндияр Шаймарданов, аны беләсеңдер инде. Ул булай диде, ул бит инде теге киләсе атаңа кем киләсен белмәйде, шуңа күрә кем килсә дә әйдә сөйләсен, ул бер мәзәк диде. Менә үзеңнең коронны сөйли торган берәр кыска гына мәзәгең бармы? Мәзәк инде ул бик күп. Без монда сөйләшеп отырабыз. Үзе бер мәзәк булды инде монда. Монда без мәзәктән мәзәккә дигәндәй. Мин теге кинәт кенә сорасаң бит ул баштанча. Исемеңдән онытып китәсең. Тиз генә может сөйләрмен инде потом. Әйдә, хәзергә беләсеңме нәрсә? Хәзер син киләсе атнага киләчәк кешегә үзеңнең биремеңне тапшыра тор. Ничек уйлыйсың? Нәрсә эшләсен ул? Менә бик җиңел генә булмаган бер Планка мәллә? Юк. Планканы минем күптә ясап була бит. Кызык итеп кенә музыкасыз гына биесен. Теге тиз биюме, әкрен биюме? Тиз бию инде. Тиз бию. Аны әкрен генә булса ул кызык булмый. Тиз генә менә музыкасыз тиз генә биеп каралы ул. Саңа беләсеңме, без аның колагына микронаушник куябыз да, философияның хатстерләр тайм дигән җирне куябыз. Юк, алай булса җиңел була ул. Менә музыкасыз гына биреп, біз менә тормыш иптәшем белән бер көнне белмим, кайфта күтәренке булды микән инде, балалар нидә залда уйнап йөриләр. Без инде бер-беребезгә ниндидер яхшы яңалык булды инде. Һәм шуңардан соң bir-birimizin қолларын тотып, билләрдән тотып, икәү бию бирибез теге. Шушы нидән. Мәйтәм син сизәсең, мәйтәм бер музыка да юк бит. Шуңа күрә, теге әйтәләр бит яраткан кешеләргә күңелендә музыка диләр. Мәзәк искә төште. Музыка дигәннән. Кыска гына бу. Кыска гына, кичә генә ишеткән бер кызык. Диктор. Менә син бит инде радиода эшлисең. Эшлисеңме син радиода? Эшлисең бит. Диктор әйтә икән. Хәзер сез тыңлап үттегез. Русча әйтәм инде. Вы прослушали произведения современных композиторов. А теперь послушайте музыку. Шул форсаттан файдаланып тагын ярар үзеңнең мартта булачак концертларыңа да бераз игълан бер инде. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Байбулат. Мин сезгә менә әле бер ай элек кенә бит инде без яңа елны каршыладык. 20дә 20, аның бик матур саннар да, шуңа күрә мин теләр идем яңа елда һәммәгезгә дә уңышлар, яңа казанышлар, сәламәтлек һәм бәхет. Һәм инде әлбәттә без сәнгатьсез яши алмыйбыз. Безнең күңелебездә һәрвакыт сәнгать булып яшәсә, без чәчәк атырбыз дип уйлыйм. Үземнең өстәмә концертларыма Казанда үтәчәк Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында 10-11 мартта мин сезне концертларыма да чакырып калам. Һәм инде Байбулат TMTV каналында да бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Мине чакырганыгыз өчен. Һәм дә инде менә шушы Третий глаз дигән клиникага алып килгәнегез өчен, чыннан да сәламәтлегемне дә кайгыртканыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Очрашулар насыйп булсын инде. Һәм соңгы түгел, ничек диләр? Актык сүздә ахыргы сүзне әлбәттә Байбулатка бирим. Күрешүләр насыйп булсын. Рәхмәт, Филус, үзеңә бик зур рәхмәт килгәнгә, вакытыңны безгә бүлеп биргәнеңә, шулай бит сиңа иҗатыңда зур уңышлар телибез. Тагын бер кат рәхмәт, кулыңыз симәле, капитан абый. Һәм инде шулай ук менә Колда кеттем бит. Тың. Тукта, без син белән уйнамадык бит. Татар радиосы белән уйнадык.
Ие, искән шықты. Бірден түгіл екені кірттің бұға әлі. Бірден генеме? Ярақ. Сөз оңайынан әлігі клиникада акция бара, міне февраль бойы катарактарын дәвалау бары тек 25 мыңнан гына білесің, бұл ең арзан бәйелерінің бірсі, бір көзге. Шылай лазер коррекциясы, міне мәселен ласик технологиясы бойынша филюс 25 мың, әйінді... Фемті ласик бойынша? Фемті ласик. 60 мың. Не бары? Көзге уже. Бұл уже шулайдыр. Һәм ең мөһиме, күз қабағына пластик операция шулай ук 25 мың сомны тәшкил итә. Әлеге проблемалар борчый икән сезне, рәхим итеп килегез, елмаеп каршылар, елмаеп заталар. Безне дә елмаеп каршылар, һәм хәзер елмаеп пока-пока дип. Филюс, сиңа тагын бер кат бик зур рәхмәт, синең белән сау булашабыз, әйме? Һәм инде шулай ук сезгә дә пока-пока дип дәшәбез. Пока. Шуның белән яңалыклар тәмам. Сезнең белән мин Фәннур Фатыйхов булдым. Шоу-біз. Без йолдызлар турында барысын да беләбез.